2018 елның 18 мартында Россия Федерациясы президентын сайлаулар узачак. Россия президентын сайлауларда теркәлү урыны буенча түгел, хәзерге вакытта булган урыны буенча ничек тавыш бирергә? Бу көнне теркәлү урынында булмаган сайлаучылар хәзерге вакытта булган урыннарында илнең теләсә кайсы сайлау участогында тавыш бирә алалар. Моның өчен сезгә тавыш бирергә теләгән сайлау участогын күрсәтеп, алдан гариза бирергә кирәк. Исегездә тотыгыз, гаризаны бер тапкыр гына бирергә мөмкин. Гариза бирү усулын үзегез сайлагыз. 31 январьдан 12 мартка кадәр дәүләт һәм муниципаль хезмәт күрсәтүләренең күп функцияле үзәкләрендә территориаль сайлау комиссияләрендә. Сорауларыгыз бармы? Шалтыратыгыз. Шалтырату бушлай. Тавыш бирү бик җиңел.